белән тормыш үзәгеннән киләсең. Син фаҗига булып кайгырасың, комедия булып беләсең. Үзенең иҗат юлын Чистай шәһәрендә башлап, 1936 елда Минзәлә шәһәренә күчеп кайткан. Минзәлә безнең горурлыгына әйләнгән. Сабир Өметбаев исемендәге Минзәлә татар дәүләт драма театры бүген үзенең 80 еллык зур юбилей сыйфатланачак. Театр үскән биеклекләрне билгеләгәндә, шул елда хезмәтләре белән зур катнашучыларны барланганда, исемнәре беренче булып атала торган фильмнар, мөхтәрәм һәм олуг артистлар бар. Бөгелислар кышталышлар белән каршылыгыз. Сезнең каршыда театрыбызның өлкән күңел артистлары. Татарстанның халық артисты, Сабир Өметбаев исемендәге премия лауреаты Рөстәм Ханулла Муллин. Рөстәм әфәнде бу көннәрдә ялда, ул тиздән безнең янга кайтып җитәчәк. Татарстанның халық артисткасы, Сабир Өметбаев исемендәге премия лауреаты, Данил Сиражиев исемендәге премия лауреаты Рәзия ханым Муллина. Тантана театр премиясе дипломанты Әхмәт әфәнде Исрагилов. Татарстанның халық артисткасы Әлфидә ханым Тиләева. Татарстанның халық артисты Сабир Өметбаев исемендәге премия лауреаты Вакил әфәнде Хәммәтуллин.
kile. Hürmetli kızlar, sahnemiz türünde tiyatromuzun yaşları! Nihayet sanat suyuşlar için en көңелле kütüp alıngan mizgel җитте. Uzun uzak şeylerden soң tomaşaçı teatrga yaratkan artistlarını savınıp, яңа tomaşalarga susap kile. Sabir Ümitbayev ismindeki Minzele Tatar Devlet Drama Teatrı bugün özünün yaratkan tomaşaçısı için ишекләрен açtı. Hürmetli dostlar, eğlenceli birleşip o'tgan sezonni esga tushirib, onun en көңелле mizgillerine көз салыйк. Шулай дигәне Шулпан әйдәле 2014 елның сентябрь ayında Karim Tinchurin ismindagi 7-нче Халыкара милли драматургия театр фестивале ötdi. Qozog'iston, Boshqirdiston, Xakaz, Chuvash, Qalmaq respublikalari teatrlari bilan bir rəttən bizning Minzele teatrida шығыш ясады. Teatrımızın baş rejissörü Damir Sabirxanov qo'ygan Ralif Kinjabayevning Telmirib Dua Köpkənlər draması bilan шығыш yasab, tomoshachilarning da, teatr tanqidchilarining da yaxshi fikrlarini eshitdik. Әйе, шулай Шулпан. Менә шушы spektakl белән без 19-20 декабрь көннәрендә 2014 елның коллектив безнең Казанда узган 6-нчы Бөтен Россия яшь татар режиссура фестивалендә дә катнашты. Хәтерлисеңме, Шулпан? Әйе, әле режиссерыбызның хезмәтләрен югары бәяләп, аңа декабрь ayında Damir Sirajиев исемендәге премия бирелде. Котлыйбыз сезне, Damir Sirajиев. Кәлектәбешен күңелемездән режиссерыбызны узган гомер узсын, изге эшләр булсын дип күптән килгән традиция буенча өлкәннәр көненә һәм инвалидлар декадасы уңаеннан театрыбыз ел сайын bir yılı da kaldırmışa xeyriye spektakillerini күрсәтеп килә. Монда кайбер өлкәннәр бәлкем хәтерлый да торгандыр. 15 октябрьдә театрны оештыручы, аның беренче директоры һәм режиссеры, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Сабир Гаделҗан улы Өметбаевның туган көне. Шул уңайдан 10 елдан артык Минзеле Татар дәүләт драма театры традиция буенча аның исемендәге күчмә кубокка ирләр һәм хатын-кызлар арасында шәхси беренчелеккә шахмат шашка турниры үткәреп килә.
Менә инде 2 ел рәттән балалар өчен махсус театр сезонын ачу күркәм традициягә әйләнеп китте театрыбызда. Узган сезонда без рус халык әкияте буенча Альберт Сәхәбетдинов инсценировкасында Шуртан кушуы буенча дигән әкият белән сезонны башлап җибәргән булсак, быел без Оскар Уайльдның Йолдыз малай дигән әкияте белән балалар сезонын башлап җибәрдек. Һәм бу безнең өр-яңа әкиятебез нәни балаларыбызның күңеленә бик хуш килде. Илмира, хәтерлисеңдер, үткән сезонны без Кәрәй Мәргән әсәре буенча куелган Шымбай комедиясе белән ачып җибәрдек. Хәтерлисезме, тамашачылар? Хәтерлисез, шулай бит. Менә яңа ел бар кешенең дә көтеп алына торган бәйрәме. Балалар бу бәйрәмне аеруча яраталар. Һәр елдагыча театрыбыз узган сезонда яңа ел әкияте тәкъдим итте. Морозко әкиятен 5759 бала карады. Юллар, Татарстанның кайсы гына шәһәр районында булмый безнең театр. Актаныш, Кукмара, Мамадыш, Ошча, Теләче, Сарман, Нурлат районнарында, Ижмин-Воды, Жемчужина санаторийләрендә, Бөгелмә, Түбән Кама шәһәрләрендә һәм башка бик күп шәһәрләрдә булабыз. Кайтып кергәнебез юк, шулай бит Чулпан. Ел сайын, март азагы яисә апрель башы җиттеме, театр бинасында Идел йорт дип исемләнгән үзешчән театр коллективларының регион-ара фестиваль конкурсының Заналь туры уза. Мөслим, Актаныш, Сарман, Минзәлә районы үзешчәннәре театр сәхнәсендә үзләренең яхшы уеннары белән таң калдыралар. Ул вакытларда да сез, хөрмәтле тамашачылар, менә бүгенге кебек залларны тутырып, халык театрларына зур хөрмәтегезне күрсәтеп, спектакльләр карарга киләсез. Бик зур рәхмәт сезгә, без яраткан тамашачыларыбыз. Театрларның һәм артистларның үзара аралашып, дустана мөнәсәбәтләрен яңарту максатыннан театраль буа 2015 дип аталган театрлар декадасында да актив катнаштык. Шулай, Чулпан, шулай. Менә тагын бер истәлекле вакыйганы әйтеп китмичә бүген мөмкин түгел. Апрель айында театрга Бишбүләк районы хакимияте башлыгыннан чакыру килеп төште. Татарстанның һәм Башкортстанның уртак язучысы Фатих Кәрим туган Айыт авылында Ринат Харисның Фатих Кәримгә багышлап язган "Күзләреңнән үбеп" спектакле белән чыгыш ясавыгызны сорыйбыз дигән сүзләр бар иде ул чакыруда. Һәм без Башкортстанга юл тоттык. Шулай ук Бәләбәй Бакалы районнары халкы да бу спектакльне карау бәхетенә иреште. Инде Фатих Кәримнең кызы Ләйлә ханым белән очрашу, аның безнең спектакльне яратып каравы безнең гастрольләрнең дәрәҗәсен тагын да үстереп җибәрде. Бөек җиңүнең 70 еллыгы уңаеннан театр коллективы Волгоград шәһәренең Мамай курганында урнашкан мемориаль комплексындагы һәйкәлләрне җанландырды. Ватан ана сагышы, мәңгелек ут һәм башка һәйкәлләрнең мәхәббәтлелеге, югары профессиональ дәрәҗәдә булуы җыелган халыкның күңелен тетрәндерде. Шулай районда үткәрелгән бер мероприятиедән да безнең театрыбыз калырга тырышмый. 9 май Сабан туе, менә Сабан туе, хезмәт туе, шатлык һәм бәхет туе дип җырлый безнең халык. Шулай бит. Минзәлә район Сабан туенда театр артистлары чыгышын карарга тамашачы махсус килә. Шулай дөресме? Дөрес. Чөнки безнең театр коллективы ел сайын нинди дә булса сюрприз ясамый калмый Сабан туйда. Менә узган ел 2015 ел Татарстанда парклар һәм скверлар елы дип игълан ителгән иде безнең президентыбыз Рөстәм Миңнеханов тарафыннан. Менә шул уңайдан театр 19-нчы йөз ахыры, 20-нчы йөз башында Казан халкының җәй айларында ял итә торган урыны Әркәди бакчасын җанландырды һәм бик тә күңелле, бик тә искитмәле тамаша килеп чыкты Сабан туенда. Халык бик яратты. Инде безнең быел театрлар Сабан туе җирлегендә, Буа җирлегендә булды. Анда да безнең артистларыбыз бик актив катнашып, бөек җиңүләр яулап кайттылар. Шулай. Инде иң зур шатлыгыбыз, иң зур сөенечебез турында менә хәзер әйтеп китәрбез. Җәйге ялларга китәр алдыннан театр коллективы сөенечле хәбәр алды. Ул да булса театр Чехов Ялта дип исемләнгән 7-нче халыкара фестивальгә чакыру иде бу. Фестиваль Крымда, Ялта шәһәрендә узды. Анда Санкт-Петербург, Мәскәү, Төркия, Әрмәнстан, Непал һәм башка бик күп театрлар катнашты. Зур дәрәҗәле жюри әгъзаларының театрыбызның йөзеп кашы булган Гаяз Исхакыйның Сөннәтче бабай спектакленә югары бәя бирүе, безгә алга таба да канатланып иҗат итәргә
көч істеді. Самими хисләр һәм жанр чисталыгы номинациясында җиңеп, диплом һәм хрусталь фронтонга ия булды. Ул хрусталь фронтон, хөрмәтле тамашачылар, бүген менә сезнең каршыгызда. Әле генә узып киткән октябрь айы да вакыйгаларга шактый бай булды. 6 октябрьдә безнең театр Казанда Галиәскәр Камал исемендәге Академия театрында Туфан Миңнуллин исемендәге фестиваль кысаларында Туфан Миңнуллин әсәре буенча куелган Мулла драмасы белән чыгыш ясады. Халыкара Төрксой оешмасы быел уздырган 2015 елда Мары Төрки дөньяның баш каласы дип исемләнгән форум фестиваль кысаларында чыгыш ясарга Татарстан Мәдәният министрлыгы Дамир Сәмирханов сәхнәләштергән Тунҗәр Җүҗән углының Ташкын спектаклен югары бәяләп, театрыбызга юллама бирде һәм без ерак сәфәргә кузгалдык. Монысы инде безнең театрыбызның быелгы сезонда икенче зур сәяхәте. Мары шәһәре исә Төркмәнстанның баш каласы Ашхабадтан көньяктарак урнашкан бик матур һәм бик борынгы бер шәһәр булып чыкты. Шыгрым тулы залларда уйнау, Мары халкының кунакчыллыгы, төрле илләрдән килгән театр коллективларының безнең спектакль турында яхшы фикердә калулары күңелләрдә бик озак сакланачак әле. Бу уңышлы сәфәрдә театрыбыз директоры Роберт Шәйхелулы Шәймәрдановка халыкара Төрксой оешмасының рәхмәт хаты тапшырылды. Менә ул төрек телендә язылган. 79 сезонда театр ирешкән уңышларны сөйләп үттек. Һәм бүген сезнең каршыда шул уңышларның бүләкләрен, призларын да күрсәтәсебез килде. Хөрмәтле дуслар, менә бу якта, менә булар безнең 79-нчы юбилей алды сезонында ирешкән уңышларыбызның нәтиҗәләре, дипломнар, бүләкләр, призлар. Шуңа күрә безнең театр сезнең тарафтан көчле алкышларга Киләсе 80-нче юбилей сезонында да шундый бүләкләргә, уңышларга ирешербез дип ышанып калабыз. Алла бирсә, ике өстәл булмас, дүрт өстәл куябыз киләсе елга, Алла бирсә. 2015 елда Россиядә әдәбият елы дип игълан ителгән иде. Шул уңайдан театрыбыз Федор Достоевскийның Абыйның төше, Дядюшкин сон дип исемләнгән мистик драмага алынды. Һәм менә бүген ниһаять бу спектакльнең премьерасы. Спектакль сәхнәгә Россия Федерациясенең атказанган артисты, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Сабир Бетбаев исемендәге премия лауреаты режиссер Ринат Әюпов куйды. Ул бүген бездә кунакта. Россия Федерациясының атказанган сәнгать эшлеклесе, Калмык Республикасының халык рәссамы Валерий Борис улы Яшкулов. Ул да бүген сезнең арада залда утыра, хөрмәтле тамашачылар. Шулай ук безнең залда бик күп мәртәбәле кунаклар да утыра. Театрның 80-нче юбилей сезонын ачарга, безнең зур шатлыкларыбыз белән уртаклашырга килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Бәйрәм белән котлау өчен сүзне театрыбызның директоры, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Роберт Шәйхелулы Шәймәрдановка һәм театрыбызның баш режиссеры Дамир Сираҗиев исемендәге премия лауреаты Дамир Мөләрис улы Сәмирхановка бирәбез. Рәхим итегез. Hürmetli dostlarımız, kadirli tamaşaçılar, az gene somarıp olsa da bugün biz tiyatrımızın icad sezonun, jubiley sezonun başlıyoruz. Şuna göre bütün tiyatro isiminden, artistlarımız isiminden, tiyatral mizele, halk isiminden bugünkü gelgen tamaşaçılarını şu jubiley bilen şen kumuldan kutluyoruz. Şimdi naşı motor senaryo'nun avtörü Elmira Garaeva bik köp sözler etti, bik köp bizim turda tanıştırdı, bütün sırrını açıp ettirdi, tiyatro artistleri koyda yürgenlerin Türkmenlerge varıp, Karım sularında su kırgenlerinde şişip ettirdi, tiyatroda sır kurunu indi oluşulaydı. Şundaq da cemaat bu sezon bik jingillerden olmadı, ama şoklıklı oldu, biz bik köp yerlerde geldik. Dünya gördük, şuna göre bizning mana bu sezon aşığı azgina sumarib sebebi şu.
2 сентябрь фестивальда, сентябрьда, октябрьда сезоныш қонақта ергеш, әзгені сылмарды. Енді қазір номер сізге сөзіне берем, бір-екі сөз тамашашыларымызға, андан соң біздің номинациялар башылар. Шыннан да, әйтесі келе, енді неше ел біз рәттім, ендір бір мақсатқа ерішіп барабыз, һәм бұл елінде ол басышқа міну бір адым болдыдыр енді. Біз бәлекей шошы, өзі біздің Минзәлә шәһәрін, енді қазір Россия күлемдер, дүния күлемдеріне көрсете алдық. Нешін дегенде, бұл елні ол Түрксой ұйыштырған Түркменияда Мары шәһәрінде спектакль белән катнашу, ол үзенә күрә бер гаҗәеп вакыйга булды безнең театр өчен. Чыннан да, аңа дилек біз Төркиядә чит елда булды, хәзер Түркменияда. Шулай итеп, киләсе елда да безнең планнар зурдан тора. Рәхмәт сезгә бүген залны тутырып килүегез өчен. Шулай бергә яшәргә безгә насыйп булсын. Һәрберегезнең дә театрда күрергә бик шатбыз. Әздәңгенә қалды, әгәр дә Кырым Россия кушылмаган булса, Украинада булгач, без тагы бер чит илдә булган булыр. İki çit ildə булыр. Allah aytып кеткенімше, театрыбыз 2 зур фестивальда катнашты. Менә шул фестивальләргә нәтиҗәләр ясалган булачак, шулай бит. Һәм инде безнең кайбер артистларыбызның эшләре югары бәяләнде. Һәм инде менә бүген шуңа күрә сезнең каршыда шушы нәтиҗәләргә ясалган мактау грамоталарын биреп китәсебез килә. Театр Чехов Ялта халыкара фестивальдә Гаяз Исхакыйның Сөннәтче бабай спектаклендә актив катнашкан безнең артистларыбызга инде без тапшырып киттек. Кайту белән тапшырдык, сөенечтән тапшырдык. Шулай Петрович Шайхович, шуңа күрә инде әле менә Төркмәнстанга безнең нәтиҗә ясалмаган иде. Менә шуңа күрә вакыт булмады, иде спектакль чыгардык, әзерләндек сезон ачырга. Шуңа күрә менә хәзер без Түркменстан Республикасының Мары шәһәрендә үткән форум фестивалендә актив катнашканнар өчен мактау грамотасы белән түбәндәге үзебезнең коллегаларыбызны, хезмәттәшләребезне бүләкләп китәчәкбез. Мензеленский государственный татарский драматический театр имени Сабира Мутбаева награждает Муллину Разилю Мирхатовну, народную артистку Республики Татарстан, за добросовестное отношение к своим обязанностям и высокопрофессиональное исполнение роли главы общины спектакля «Лавина» уже новые. Нишләп камерты еттимәгендә лафашан алдылар акчаларын шулай. Шушындай ук мактау грамотасы белән бүләкләнә Акматова Динара Абдуллабековна за добросовестное отношение к своим обязанностям и высокопрофессиональное исполнение роли молодой женщины в спектакле «Лавина» уже новые. Вакытын сурагым добросовестный, бүтүнсү добросовестный. Шушындай ук мактау грамотасы белән Тантана театр премиясы лауреаты Закиров Ильяс Гомарова бүләкләнә. Ул «Лавина» Ташкент спектаклендә ир ролен башкарган өчен. Шушындай ук грамота белән бүләкләнә театрыбызның баш режиссеры Самирханов Дамир Медалисулы. За подготовку творческого коллектива и активное участие в форуме фестиваля «Малый культурный союз Туркмении» 2015 года. Бик зур рәхмәт. Безнең Эдуард килеп җитмәгәч тә инде без монда утыра, безнең арада утырамы Эдуард. Шуңа күрә, әйтеп китегез Эдуард турында Чыгызлар. Безнең берштан без Чернышев Радмирны мактау грамотасы белән бүләкләп китәбез. Инде бәләкәйләр безнең театрда үтте, Мулла спектаклендә, Сөннәтче бабайда, Төркияләргә хәтле барды хәзер. Төрле шәһәрләрдә Радмир менә молодец яме. Безгә шулай бәләкәйдән үк кичкенәдер бурышкан өчен бик күп рольләр уйнадым, балалар рольләре. Шуңа күрә менә сезне Туфан Миңнуллинга багышланган Казанда зур мәртәбәле чарада катнашуың өчен, малай ролендә уйнаган өчен мактау грамотасы белән тәбрикләп үтәбез. Алла билсә, улы үскәчтә театрдан аерылмая, рәхмәт сезгә.
Эдуард Латыпов Эдуард Фарим улы шундый ук грамота белән, мактау грамотасы белән бүләкләнә. Ул безнең Ташкын спектаклендә яшь ир ролен башкарды. Вакыт һәм безгә бик 2-3 көндә дигәндәй бер атна эчендә яшь кемнәр хәтерлиләрдер Ташкын спектаклендә яшь егетне уйнаучы һәм ул бер 3-4 көндә кереп һәм аны шундый дәрәҗәдә уйнап чыгып безне менә шундый бер кыенлыктан коткарды. Бик зур рәхмәт сиңа. Ул Әлмәт Татар дәүләт драма театрының артисты. Сиңа киләчәктә дә уңышлар. Әллә Алла бирсә безгә дә килеп куярсың үтеп бар дигән. Яшь режиссер, режиссер шуңа. Бик күп талантың, белемең дә, бик зур рәхмәт сиңа Эдуард. Һәм тагын тапкыр. Молодец. Рәхмәт. Менә тагын тапкыр әйтәм, узга китсә, нәкъ шулай бик күп кешене без ялтыдан кайткач тотладык, акчалата да. Алар инде кире монда чыгарып, кире котлап булмады, шуңалар бик күп. Әйттем инде акчаларны араларына кашан алдылар. Хөрмәтле коллегалар, сезгә бик зур рәхмәт. Менә киләчәктә дә шулай мотор эзләребезне калдырып, фестивальләрдән кайтырга язсын. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Алкышлар сезгә, хөрмәтле артистлар. Бик зур рәхмәт. Менә хәзер хөрмәтле тамашачылар, Ромашакович, артистлар өчен иң дулкынландыргыч мизгелләргә килеп җиттек. 79 сезонда йомгак ясалды һәм нәтиҗәләр түбәндәгечә. Кәрәй Мәргәннең Шомбай спектаклендә Ак Сәет роле өчен дебют номинациясендә артист Илдус Кәримов бүләкләнә. Akşa. İnceleden bulan için yaratalım. İnceleden bu artık içip çıktığını yeminle inceleden. Aktanışta tugul müslümle tugul kukmaradan şunu tırışar edince kaçanlar halalar ki tugul tırışar edince. Evet. Rahmet. Unda qollaşlarında bizga qotib Rus qo'llari bo'yicha Albert Saxobatdinov insenirovkasida Morozka әкиятендә Tomoshachi мәхәббәте номинациясендә артист Рөстәм Зиннуров бүләкләнә. Рөстәм бүгенге көндә Хабаровск шәһәрендә хезмәт итә. Biz onun isen söylənib, teatrımızda işlə qoyduğumuz bizim sizlərlə kütəbəz şulay proqramımız. Bu yigitning de kütlərimiz bilə, neçə min tamaşaçıға şunday motor spektakl qoyub, anda oğurla qarşılıqlı oynadılar, xətrinizdə olsa, biləsiniz, değil mi? Balalarımız onun gibi qıylanıb da жүрgənlər qoyduğumuz yigitlər. Maradan bizə şunday bəxtli balalar kildi, onun apası, bugün onun zalda tuğanları otura, hem onlar ikisi de iki barat, bir diviziyada, ikisi iki şasta olsa da, Atlar sayın şaltıradılar, hizmet iteler. İkisi de onganlar, indi koytabız ola verse deyip durarlar. Indi koşup bana okutmasalar deyip korkup duran, tiyatroga okutuyuz. Şuna Tomoshachiga qaratilgan nominatsiyada Rüstem'ge şulay diplom hem oqshalata bular topshirilgan. Dikkat parametr qachon otda nima shaltirata. Rahmat. Yunayında koyduğum jidavul yigitlərimiz olmalısa, şulay deyil. Yunayında o jidavul alar. İkinci sezonda Allah gösterler bunda basıp duracak. Rus xalq әкияты bo'yicha Albert Saxobatdinov insenirovkasida Morozka әкиятендә Настя, Дуняша, Угияна рольләрен уңышлы башкарган өчен ансамбль номинациясендә артистка Зилия Хусаинова, артистка Эльвира Хәйретдинова, Татарстан Республикасының халык артисткасы Газиля Майлина бүләкләнәләр. Ансамбль номинациясе. Дуняша,
номинация. Спектакльде bütün kişi katnaşar. Spektaklьнің төп өзегі бола, ана хасы ütүші бір түркім бола. Мына шулай тұрып біз аларына ансамбль, бірінші һәм икенче эпизодик яки башка номинацияларда белгіләп кете. Әмма шуны бір генә әйбер бар, бір генә артист белән театр бик сирәк була. Гомумән алганда bütün бригадагызга рәхмәт. Алар инде Минзәләдән дә тыш уйнадылар, әйттек бит. 6000 балага bu әле 5000 Минзәләдә генә бит. 5759 ай. Минзәлә алар кат-кат караучылар да керә инде монда, каникулдагылар да керә, ата-аналар да керә. Бу бик зур сан. Бик зур рәхмәт сезгә. Безнең балалар киләчәгебез. Инде менә мин бер чакка әйтим инде. Берничә ел шундый горурлык хисе янам инде. Минзәләдә балалар җимгыяте кими бара. Сизеләдер ул сездә, әмма элек бит инде хулиган юк Минзәләдә. Бик куркыныч иде, даже улар да куркадыр килүгә. Менә ниндидер күтәрелеш бар, балалар тәртиплегә гәлләнә башлады. Монда инде мәктәпләрнең дә бик өлешләре күп. Бик яктырта шуңа. Менә шунда үзебезнең зур хезмәтебезне күрә башладык без җәмәгать. Балаларны театрга тәрбиялибез. Бергә Рано белән, мәктәп коллектив, ата-аналар белән бергә нидер менә күңелдә горурлык бар хәзер. Рәхмәт сезгә артистларыбыз. Үзем мактамасам, кем мактар. Характерлы роль номинациясендә Кәрәй Мәргәннең Шымбай спектаклендә Байбикә ролен уңышлы башкарган өчен Чулпан Бәдретдинова бүләкләнә. Байбикә характерлы роль номинациясе. İkinci plandagı İrat rolü nominatsiyasında Kərəy Mərgənнең Шымбай спектаклендә İlənət rolен уңышлы башкарган өчен артист Рифат Хафизов бүләкләнә. İkinci plandagы İrat rolü. Рифат елдан ел артисттың ұсталығы үсеп бара, бик зор рахмат, қуандыра өзіміздің Минзәлә жерлігінен болу. Мотор жырлауы білән, елдан ел оңышларына өзіміз көрәбіз, яма? Рифат, молодец. Devam ederiz. İkinci plandagı Хатын кыз ролі номинациясында Оскар Уайльдның Йолдыз Малай әкиятендә ана ролен уңышлы башкарган өчен артист Гүзәл Хаммадуллина бүләкләнә. Беренче пландагы Ират роле номинациясында Кәрәй Мәргәннең Шымбай спектаклендә Шымбай ролен уңышлы башкарган өчен Тантана театр премиясе лауреаты Ильяс Закиров бүләкләнә. Театрның Шымбайы. Hürmetli tamaşaçılar, elim белән бетмәде, менә безнең мин шунда чыкка чәйтергә тиешмен. Номинацияларны бетергәч. Бетмәде. Югары роль шәһәр. Бетмәде бит әле. Юбилей сезоны күп. Артистлар өчен безнең номинацияларыбыз бетте. Хөрмәтле. Безнең махсус призыбыз бар. Инде безнең театрны яратучы, электән театрның актив тамашачысы Качан килсәк тә бик балда безнең ачык чырай белән кабул итүче махсус призлар бар. Аны Мәгазин абый, Мәгазин әфәнде алып килде һәм махсус биргә куштырды дип әйттем инде. Татарстанның халык артисты Сабир Өметбаев исемендәге премия лауреаты Хафиз Хаммадуллина акчалата премия. Мәгазин әфәнде. Зур рәхмәт. Татарстанның халык артисткасы шулай Сабир Өметбаев исемендәге премия лауреаты Венера Нигъматуллина.
Aslında Kadir sahneden bir yıl devamında laureat primi imini Nagasimow'u göre kabullayın. Nagasim efendinin mahsus prizi ya mı? O bizne Beyrem sen şulay buleksiz kaldırmayın. Viktor Ahmet Nagasimov ya mı? Mine bir kolga ortak da şulayım. Da şulayım. Әлі біздің әйтесі фамилияларымыз Викtor Ahmet sizге. Hürmetli tamaşaçılar, bizim artistlarımızға tamamen bir күшлі alkışlarımızı бүлегінде біздердің артына отырмыз. Bizim artistlarımızlar. Номинацияларымыз devam eder. En aktif tamaşaçı nominasyasında G'ilajetdinova Gulnur Mirzanur kızı бүләкләнә. Gulnur hanım bizning spektaklimizda qoldirmay, her spektakl so'yin kelar, u bizning eng aktiv tomoshachi. Nominatsiyasida bu yilda sezonda jinguvchi. Sizga rahmat xatir topshiramiz. Chinakda biz Sovetiyamizdan kim aktiv, kim teatrga bo'lishgan, kim bo'lishmagan, kim yurgan, kim aybat o'ynagan, bir ikki bir atnaga barar, boshqa turiblar shunday. Birsinde kaldırası kimdir? Şu tamaşaçıların bütünümüzü de kuşatması kiler, rahmet etesi kiler. Ama lakin bu lakna bütün şeye de olmayıp verip. Ne şundan indi biz administratörler yardımında, artistler yardımında, Rusça etkende apridileyin, aktiviniz ziriyetiyle. Viktor Ahmet sizge yeme. Mine bizim rahmet hatımız. Her yıldaki şey, her yıldaki şey. Gulnur hanım bizning pedagogiya kulliyatida o'qituvchi bo'la boshladi. U o'zigina 20 teatrga yetuvchi bolalar bilan keladi. Mana şuna bizning sketchlarga bizning indi tradisiyon bu yaş kinovarında bir gina tur iki kişi. Şumayın eng aktiv tomoshachi nominatsiyasida Kristoforov Boris Nikolayevga бүләкләнә. Rahim etегез. Rahmetin yaladan ötüründür. Mine şunday rahmet hatı bilen bizim de Boris Nikolayevich sizge bu şahıs turunda etkende tuttu ama tuzu şunda yok bülek. Boris dede bizim tiyatroga kirib çığa. Eli o tamaşaçılarına tugul, hal biluşi de. Tiyatronun bütün tarihini biluşi. Amokbayevni ko'rib bilgen. Ona otlar bilen Melken'den bir oğa iltip koyup yaki kilip alıp yürgen o vakıta o bir kişine bulgan ne olan bütün tiyatro tarihini hatırlı Viktor Ahmet eğer de bulay kırmızı kaşık bulsa da kıra vakti yaktan numara tamaşaçı bular kaşık kırgada unutmadılar Viktor Ahmet bizim bütün premierlerine konup para hem bir katı tenkitçi şosa sıralı ete şomasa yoktu Viktor Ahmet değil mi? Mina kangarav alıp gelgen o, nindi sırrı kangarav. Yangadan gelsin. Murt kangaravını ilde 60 yıl ne orman çıkarganda kozan kabargan çoğuk oyuna tuğap bargan idim. Min anı şundan beri kuşum kadar sokladım kan. Ne diyorsadım, ne temizimizden Tatar Devlet Dramat Tiyatro'na biri yıktık. O kangaravında Kadir Mingri biri yapmak o. Rahmet Bu yapın. işi şuna ettir, kirapta tüpkiti onlara. Şuna bilen bardın de, şuna bilen ulaşmışa koydum de. Viktor Ahmet. Teatrning do'sti nominatsiyasida rayon Ma'arif bo'limi mudiri Noil Saymanova G'abdulov bo'laklanadi. Qutlaymiz. Bu şahıs turundakida şunsun aytamiz, mine boya maqtandık 5 ming 6 ming bola qaradi deydi. Mine bu hizmetlerden sizin hizmetleriniz zor Saymanova. Niçin degende bugünkü günde bolalar toplauda, tamaşa toplauda qiyin. Siz bir vaqtda da bizning administratorlarga kelib burib chiqarmaysiz. Nedir ağırlar, elimizden başka bunda şabaşkılarda bir ko'p keladi. İnsatlarga, maktablarga. Viktor Ahmet,
Менә бая мактауның митинги балаларга үсүндә безнең дә горурлык бар. Менә уртак горурлык. Чынлап та балалар бик акыллы булып үсә соңгы елларда бездә мизәләдә, яме? Бик зур рәхмәт. Инде өмет моннан соң да безнең администраторларны куып чыгармас. Сезгә Мактауында хаяры булды. Менә бик зур рәхмәт шундый ярдәмчеләр булуына, тамашачылар булуына. Син кыңгыра алмадың инде дә. Борис Efendi, Кыңгырау, бүләк итәбезнең театрыбызда тантаналы рәвештә. Бу бик озакка китәсен сөйләсәң, әйттем бит инде. Әйе. Ülke zamanda tiyatro başladı altında, 3 metre hakkında şoltan oturuyor. Başta falan gitti. Ama ikisi de falan gitti. İkisi zor gitti. Neler söyleyecekler? Yavrular eyleden kındırav. Alayına tuğu, vurmaşına gözünde. Eğil yoklar, ot muydu? Bigdur Ahmet, men mana artistlarni sahnaga chaqiraman endi. Aylanib. Bigdur Ahmet, hadi. Bigdur Ahmet barabızga da. Rahmet yolsun. Endi qoldirgansiz bitmini. Hurmatli aktiv tomoshachilarimiz, men Salman Bigdur Ahmet deyman sizga yordamimiz uchun. Biz endi mana shulay teatrga yordamchilarni Әдірәк өҙебізше бүләкләргә тырышабыз. Ижад уңышлары үзегезгә эшләрегездә, тормышыгызда, гаиләгездә зур уңышлар теләп, бик зур рәхмәт сезгә менә Сәлман. Алкышлар бәрабәр рәхмәт әйтте. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, Кыңгырауны яшереп куймасаң кирәк, кайтып китәр. Халкым белән менә. Hürmetli tamaşaçılar, kaderli konaklar, tiyatroyol üzerine tügül. Tiyatroyol artistlarına da tügül, tiyatroyol direktörüne da tügül. Tiyatroyol şulay dostsuz bulganda, tamaşaçılarımız, dostlarımız bulganda yaşayın. Şuşa sahne türünden yıl davamında, yılgana tügülünde, yıllar davamında bizge yardımlarını ko'rsatgan, moral hem material, nindir maddi yordam ko'rsatgan yetakchilarga, shaxslarga şuşa sahne türünden men bugün rahmat aytishga tegish. Bu Ливанов Александр Дмитриевич, изыскатель, Фаил Фагимулла Сабиров, квадрат, Эльвира Шарипқызы Фаттахова, сельхозтехникум, АТП, біздің Рамил Ғабдулхағұлы Каримов, ол бізге генә түгел бүтін мәктәп, мәдәниетке ярдәм итүче. Менә бер генә пример безнең ничек дип әйтәләр, соңга кисе әйтәм инде, ел ерак булды. Ялтыга барганда. Тахограф куелган, документ шоферның водительның документы булырга, бик опытный шофер. Безнең икенче шофер булырга тиеш, ике, даже 3 булып чыкты ул барга тиеш икән юлда. Менә шундый кыен вакытта бил ул үзенең иң опытлы шоферын безгә үзенең рейстен снимайтып бирде. Һәм алар безнең шофер белән АТП шоферы безне исән-имин кириш боғазларынан алып чыгып, Ниндер серпантиннардан, ялтыдан исән-имин әйләндереп алып кайттылар. Бик зур рәхмәт сезгә, Рамил Ғабдулхакович. Менә шундый кичерәк булуы өчен, яме? Бик зур рәхмәт. Аннан соң әйткәнебезчә, Наил Сәйманова Габдуллинга бик зур рәхмәт. Безгә ялтыда ярдәм күрсәткән Алексей Георгиевич Юдинга һәм Егор Алексеевич Юдиннарга бик зур рәхмәт. Алар безгә акчалата ярдәм итеп, менә шу тәмле мизәләнең төшләрен, түбәтәйләрне, ниндидер мотор күчтәнешләрне алып барырга һәм дусларга бүләк итәргә алар ярдәм итте. Бик зур рәхмәт аларга, бүген инде алар юк. Һәм Мәгатим абыйны әйттек, Өмет Мәгатим Музафарова Вәлиевка бик зур рәхмәт. Ул инде безнең белән Сабан туйгада нидер кыстырып килә бүләкләре белән һәр вакыт, нинди вакытта да кашыйып барабыз икән, ул безне кире борып чыгармый. Һәм безнең театрның дусты Радик Шарипов Фаттахов бүтән премьера спектакльләрен һәр вакыт кабул итеп алып, үзе дә карап, ниндидер юбилейларда, ниндидер акчамында ит кирәк нәрсәне, ул безне бер вакытта да борып чыгармый. Менә бу шәхесләргә театрга ярдәмләре, артистларны яратканнар өчен хөрмәтле тамашачылар, тагы бер тапкыр гөрләтеп кул чабыйлар. Бик зур рәхмәт. Театр милләт язмышының
Hiç tutulmaz kızgısı ol. 80 yıl davamında Tatar milletinin ruhan, milli üzünçeliğin, tilin, ahlakın saklap kavuşturup bizni bir bütün halık edip tutuşu Minzeler tiyatrı hiç şeksiz ulu ihtiramga layık. Her kişinin janında tiyatrga qarata bulgan mehabbet yaşay. Şuna göre halkımızın yüzü bulup yaşap gelgen tiyatrımız gelecekte de şeşek atar deyip ümitlenip kalabız.